Эфирда Татарстанның көне көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигуллина. Исәнмесез бүгенге программада? Алар һичшиксез әйләнеп кайтыр. Республиканың көне көнчыгышында яшәүче егетләрне Казанга озаттылар. Иратларны кемнәр көтеп кала һәм алар нинди хисләр белән юлга кузгала? 125 метр аралыгында 30 тарих. Әлмәтләр үзгә спектакльдә катнаштым һәм яңа иҗтимагый киңлекнең киләчәге турында фикер алыштым. Нәрсәдер модада, нидер мәңгелек, программистмы яки нефтчеме, үскәч кем булырга, Әлмәт политехникумында һөнәр сайларга ярдәм итәләр. Бурыч хиссе куркуны җиңәм. Көтеп калган кешең булганда туган якка җиңү белән кайту төп максатка әйләнә. Егетләрнең хатыннары, балалары, ата-аналары һәм дуслары өйдә кала. Шуңа күрә алар якыннары яныннан исән-имин кайтырга тиеш. Әлмәттә тагын бер төркем мобилизацияләнгән иратларны озаттылар. Алда тактик шөгыльләр, атышлар һәм күнегүләр көтә. Егетләр нинди уй-хисләр белән юлга кузгалды? Чувство долгой ответственности преобладает над чувством страха. Окылсыз кеше генә куркуны белмим, әмма ватанга, гаиләгә карата мәхәббәт булганда курку юкка чыга дип саный Динар. Ул мобилизацияләнүчеләр сафында Казанга укытуга җибәрелә. Ират эчке гаскәрләрдә пулеметчик белгече буенча хезмәт иткән. Каушамый да, курыкмый да. Өендә хатыны һәм кечкенә баласы бар. Алар янына исән-сау кайту аның бурычы. Кирәк-яраклар тулы чемоданны Нәфис тә алды. Ул машина төзелешендә станоклар киләүче булып эшли. Зенит артиллерия гаскәрләрендә хезмәт иткән. Барысы да яхшы булыр дип ышанам. Көтеп калучы булганда китү җиңелрәк ди Ират. Аны хатыным һәм әти-әнисе көтеп калачак. Анкеталар тутырып, экипировкалар алгач, егетләр залга юнәлә. Биредә алар өчен район башлыгыннан җылы теләкләр яңгырады. Самое главное, я уверен, что все вы вернетесь не по одному, не по двое, а все дружно вместе с победой, живые и здоровые. И мы вас будем встречать под звуки оркестра здесь на Центральной площади. Это самое главное пожелание. Поэтому, ребят, служите достойно. Тимур Нугуманов иратларга мобилизация кагылган гаиләләр белән аралашу һәм аларның проблемаларын хәл итү өчен махсус штаб төзелүен хәбәр итте. Башлык вәгъдә бирде. Көрәшчеләр тыныч хезмәт итсен өчен һәр проблема шәхси рәвештә хәл ителәчәк. Шулай ук кайнар линия турында да искәртеп үтте. Аңа экраннарда күргән номер буенча эләгергә була. Әлегә Тимур Нугуманов сүзләренчә бер генә хәл ителмәгән мәсьәлә дә юк. Дин әһелләре иратларга хәйр фатихаларын тапшырды. Авыр чакларда догаларны белмәгән очракта да үз сүзләрен белән дога кылырга киңәш иттеләр. Оркестр тавышы астында алар бинадан чыга. Егетләрне тренировкалар, ату, тактик шөгыльләр көтә. Бу мизгел иң кадерлесе. Дистәләгән куллар геройларын кыча, хушлашалар. По машинам. Все, давайте пока. Казанның җыелма пунктына өлешә мобилизация кысаларында зәйлеләр дә китте. Затут тантанасы хәрби комиссариат янында оештырылды. Адилә Бурханова егетләр һәм аларның туганнарының кәефен белеп кайтты. Район хәрби комиссариаты каршында күпләп халык җыелган, алар зәйдән мобилизацияләнгән ир егетләрне озатырга килгәннәр. Соңгы зур төркемне энергетик мәдәният сарае каршынан 30 сентябрьдә озатканнар иде. Бу чираттагысы. Егетләр белән саубуллашырга якыннары, туганнары битараф булмаган бик күп зәйлеләр килгән. 10 елда армияга озаткан идек, менә хәзер монда сугышка инде, үзе добровольно китә инде. Исән соңына әйләнеп кайтсыннар. Озатылучы егетләрнең һәркайсы илне сакларга әзер булуларын белдерә. Яхшыга өметләнеп, исән-сау әйләнеп кайтырга вәгъдә бирделәр. Сугышчылар иң элек Казанга җыелу пунктына юл тутачаклар. 2 атна дәвамында алар биредә махсус өйрәнүләр узачаклар. Настрой как у нас боевой уж. Мы же вас защищать едем, правильно? Район башлыгы Разов Кәримов исән-сау әйләнеп кайтуларын, үз-үзләрен саклауларын теләде. Добрый путь, хәерле сәгатьтә. Егетләр район имам мөхтәсибе Фатих хәзрәт һәм Сергей Атакай хәйр фатихасын алып, озатырга килгән якыннары янына саубуллашырга ашыктылар. Мәйданга җыелган йөзләгән зәйлеләр хәрби бурычын үтәргә китүче ир егетләрнең исән-сау әйләнеп кайтуларын теләп калдылар. Бу озатуда зәйдән 20дән артык ир егет китте. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк көнчыгыш хәбәрләре.
Шуаш авылы Васькина Туйралыда яңа мәчет үз ишекләрен ачты. Бинаның мәйданы 112 квадрат метр, манараның биеклеге 14 метр тәшкил итә. Бу Баулы районында 15-нче мәчет санала. Тантаналы ачылышта республика мөфти урынбасары Илфар Хәсәнов та катнашты. Матур чара Баулы шәһәренең 25 еллык юбилее, Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга да багышланды. Мәчет төзелеше 2018 елда башланган. Авыл халкы мәчеткә беренче нигез ташы салуны да яхшы хәтерли. Тантаналы ачылышка кадәр без Шәрип мәчете имамы Рафаил Хәсәнчин белән аралашырга да өлгердек. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен, аның рәхмәтенә ирешер өчен шундый ният белән төзелә башланган мәчет инде ул. Күп мөрәҗәгать итәргә туры килде. Кешеләр әлхәмдүлилләх шөкер беркем дә баш какмады, ярдәм күрсәттеләр. Шулай итеп менә шул әкрен генә Аллаһ Тәгалә менә бүгенге көнгә килеп җитәргә насыйп итте. Мәчет ачылуга якындагы авыллардан да кунаклар килде. Аларның һәрберсе шатлык белән уртаклашты. Мәсәлән, Әминә Шәйхетдинова Татар Кандызы авылыннан килгән. Мәчетне ачу һәркем өчен шатлык дип саный ул. Рафаил энемнең мәчет ачылу шатлыгын бүлешергә килдек. Бик тырышты. Безнең абыебыз шушындый дәрәҗәле булып мәчетләр ачып, безне хөрмәт итеп чакырган өчен без аңа зур рәхмәтле. Васькина Туйралы чиста Чуаш авылы. Әмма авылда руслар да, чуашлар да, татарлар да тату яши дип хис кичерешләре белән уртаклашты Вера Логинова. Тантаналы ачылыш мәчет ишек алдында булды. Ачылыш барышында Илфар хәзрәт Хәсәнов Коръән аятларын, дөньяви вәгазьләр дә укыды. Халыкны шулай ук район башлыгы Ильяс Хузаиров һәм районның имам мөхтәсибе Әнвәр хәзрәт Хәмитов тәбрикләде. Рәхим итеп монда килеп, дәресләр алып, дин өйрәнеп, мәчетне матур итеп тотып, килгән балаларны, сабыйларны каршы алып, аларга да бер җылы сүзләр әйтеп, дәвам итәргә эшләрне алып барырга Аллаһ Тәгалә үзе насыйп итсен. Тантананың рәсми өлеше тәмамланганнан соң барлык кунаклар да мәчеткә керделәр. Анда беренче күмәк намаз укылды. Сәми'аллаһу лиман хамида. Аллаһу акбар. Индира Сайфуллина, Булат Минхажев, Көньяк, Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәт шәһәр су саклагычы төзекләндерелгән җәмәгать киңлеге булырмы? Моны кече шәһәрләр бәйгесе нәтиҗәләре хәл итәчәк. Нефтчеләр каласы халык саны 100-дән 200 меңгә кадәр булган шәһәр номинациясендә үз көчен сынап карыячак. Проект кураторлары әлмәтләр өчен спектакль променад әзерләде. Йөреш өчен күпердән ипподромга кадәр 125 метрлы участок сайлап алынды. Шулай итеп тамашачылар бу урынның тарихы белән танышты. Есть история жизни. В школе мы проходили здесь физкультуру. Тормыштан алынган тарихлар шәһәр сусаклагычы ярында оештырылган спектакль променадның төп темасы дип элан ителде. Людмила Киняева яшь чагында физкультура дәресләрен исенә төшерә. Чаңгы белән шөгыльләнгәндә ханым бөтен территорияны йөреп чыга торган булган. Людмила бирдә балыкчылардан тыш башкаларын да күрергә тели. Киңлек үсеше өчен бер усулда тәкъдим итә. Монда тагын бер шәһәр пляжы ясарга була. Ханымның хатирәләре яшьлек һәм физкультура дәресләре белән генә түгел, өлкәнрәк чордагы истәлекләре белән дә бәйле. Ул монда ире белән су һәм кояшта кызынырга йөргән. Катнашучылар бу урын белән бәйле чын тарихларны тыңлый йөрде. Җәмәгать киңлеген булдырыр алдыннан оештыручылар фикеренчә әлмәтләрнең элемтәләрен алдан ук ныгыту мөһим. Шәһәр сусаклагычын төзекләндерү турында фикер алышулар беренче ел гына алып барылмый. Иҗтимагый тыңлаулар даими уза. Проектны шәһәр хакимияте дә зур бизнеста үз канаты астына алды. Соңгы тапкыр аның турында кече шәһәрләр конкурсы кысаларында сөйләштеләр. Аквапарк, уен мәйданчыклары һәм гашыклар утравы. Фикер алышулар вакытында төрле тәкъдимнәр әйтелде. Соңгысы, мәсәлән, яшь парлар өчен киң таралган фотозонага әйләнергә мөмкин. Проектның оештыручылары арасында урбанистлар да бар. Алар исә Әлмәт сулыгын Казанның Кабан күле ярына ашатып ясарга тәкъдим итә. Җәүләр маршрутының озынлыгы 125 метр тәшкил итте. Әлмәтләр 30-га якын тарих белән таныша алды. Кечкенә шәһәрләр конкурсында Әлмәт тотсам, беренче эшләр 2023 елның җәендә башланачак. Шәһәрдә тагын бер иҗтимагый киңлек барлыкка килү белән яңа ведомство эшли башлауы да күздә тотыла. Әлегә аны парклар һәм скверлар дирекциясе дип йөртәләр. Күңелеңә яткан һөнәрне ни кадәр иртәрәк сайласаң, шул кадәр тизрәк акча эшли башларсың. Профессионалитет проекты студентларым әнә шулай фикер йөртәм. Әлмәттә ачык ишекләр көне узды. Бу көнне укучылар эшче һөнәрләре буенча белем бирүче уку йорты белән таныштым. Әлмәт политехникумы аларга үз ишекләрен ачты. Һәр һөнәр чыннан да кирәклеме? Моны 150-дән артык укучым ачыкларга булган. Оборудование натуральное внутри, под землей действительно пробурена скважина, там есть внутри насос.
шын нефть сиртмәләренә ашатып ясалган җайланмалар һәм кирәкле инфраструктура. Ачык ишекләр көнен экскурсия белән башладылар. Бу Әлмәт политехникумына керергә теләгән укучыларның көннәре ничек үтүен күрсәтү өчен оештырыла. Ишекләр булачак чыгарылыш сыйныф укучылары өчен генә түгел, яңа гына урта мәктәпкә күчкән балаларга да ачылды. Профессионалитет дип исемләнгән һөнәри юнәлеш бирү проекты 6-11 сыйныф укучыларына исәпләнгән. Мы, будущие программисты, создаем прикладные программы. Глеб Шушарин 2-нче лицейның 9-нчы сыйныфында укый. Киләчәктә кайда белем алачагын төгәл әйтә алмыйм, әмма үзенең булачак һөнәри өлкәсен атлый ала. Ул уеннар уйлап табучы булырга хыяллана. Яшьләрнең нәкъ менә IT өлкәгә омтылуын мөгаллимнәр дә билгеләп үтә. Елдан-ел мәгълүмати юнәлеш сайларга теләүче абитуриентлар саны арта бара. Техникум әлегә бөтен ихтыяҗны да каплый алмый. IT-ның киң таралуын мода дип аңлатсалар, эш бирүчеләр күбрәк агады эшче һөнәрләрен сайлый. Бу санкциялар вакытында хәзер аеруча сизелә. Политехникум директоры Илдар Бахманов производствода белгечләрнең җитмәвен билгеләп үтә. Эш бирүчеләр даими рәвештә андыйларны сорап уку йортына мөрәҗәгать итә. Ачык ишекләр көннәлегер өчен Әлмәттә 200-гә якын укучы гариза биргән. Бер-берләренә камашаламасын өчен балаларны төркемнәргә бүлделәр. Кемнәрдер өчен кереш сүзләр яңгыраганда, икенчеләре инде мастер-классларда йөрде. Профессионалитет быел барлыкка килгән тәҗрибәи федераль проект. Бөтен Россия буенча шундый 70 мәгариф үзәге булдырылган. Шуларның берсе Татарстанда 300 зур нефть оешмасын һәм Көньяк-Көнчыгышның 5 уку йортын берләштергән. Проектның үз вәкилләре бар. Алар ачык ишекләр көнен көтмиләр. Уку вакытында үзләре мәктәпләр буенча йөриләр. Татарстанда бердәм ачык ишекләр көнендә һөнәри уку йортларына барлыгы 2000 бала килгән. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.